Исәнмісіз турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Татарстан спортшыларын қоршы алды. Сработали все превосходно у нас, все молодцы. Всем спасибо. Аэропорттағы нытылмас ұшырашулардан Айгүл Бәдірдинова. Социаль ипотека фатирларына бея артмаячак. Мы таких вещей не ожидаем. Социаль ипотека программасы бойынша Қазанда тағын көпме йорт түзеләчәк. Айза Шаймарданов. Язмыш сынауы. 10 миллион кешенең берсенә туры килә торган катлаулы очрак. Как страшный сон все прошло, и даже сейчас не верится то, что такое бывает. Табиблар ничек 7 айлык баланы үлем тырнагыннан коткарып калуы хакында гүзәл әлем бар. Ватан уз геройларын қоршылай. Россия олимпиадада жеңушілері қойтты. Башта Мәскеудің Шереметьеваннан Қазан халықаралық аэропортына. Тілі туғандары, достары, жанатарлар өзіміздің шаңғышы Андрей Ларьковны қоршалды. Шешек бәйләме, плакатлар, елмаюлар барысы да оның үшін. Пхенчханда Россия спортшылары 17 медаль яулады. Шуларның дүртісі біздің республика үшін шығыш жасаушыларыныкы. Неге Андрей Ларьков яшіл өзенді үйінде бір тәулік күн тұрашақ, әнисі оны нендей тәм-тұм әзірлеп қоршылай. Бірінші репортаж. Міне ол жеңу кетірген шоңғылар. Ешілізен егіті туған яғына көміш хәм бронза медальлер білен қойтты. Хатта Илмайырға да күші қолмаған еді. Пока еще никак не могу доехать до дома. Әмі жанатарлар янынан тезгіне ұзып кету мүмкін болмады. Спасибо большое, что приехали. Чувствовал вашу поддержку. Олимпия ойыннары призеры болу. Женгіл берілмеш ол шумадырмы, орғандық жеткенмі көп сөзлі болмады. Сработали все превосходно у нас, все молодцы. Всем спасибо. В плане того, что был хороший настрой. Ол тыйна кіші, оны ашық деп әйтмәс едім, әмі бек қызмәт сүйешен, қойған мақсатларына ирішә тұрған кіші. Оның шығышын қорағанда шул хәтлі дұлқынландым. Молодец, наша гордость! Туған яғы яшыл үзенде егетті қойнар келмен хәм салют күтті, хәм әлбәтті халық мәхәбәтті. Ол бек яқшы спортсмен, біз аны бек яратабыз. Аны жеңу үшін бек сүйіндік. Әйдәгіз біз барамыз, әйдәгіз біз барамыз дейіп, югірі-югірі бүтін қызлар білен келдеген де қоршаларға. Құрылығығыз, мұна кішкенегене шақарда тоғысып, өз кіші білен, өзінің сәләті білен, мұна шымыз зор үйіршіге ешкен дегетіміз ол. Мені шанам, оның өрнегінде, әлі Татарстанда, келешекте де шаңғы қам бөтен спортерлерінде спортшыларына тәрбейліп, әрелер өзерін көрсетерді әліген. Әбу олимпий чемпионы Алина Захитованы Мәскәу аэропортында татар принцессысы «Біз сені яратабыз» деген язулар білен қоршалдылар. Ис кеткіш шығышын интернет шілтерінен бір тұқтаусыз қарайлар. Алтын медаль иәсі 15 яшлік Алина Ижескидан болса да фигуралы шоу білен әлмәтті шығырлене башлай. Оның қайтышына қуарда сүретінде ясап қойғанлар. Олимпия ойынларында бронза медаль яулаған Татарстан шаңғышысы Анна Нечаевскіні ісі балдақлар білен қоршалдылар. Егіті аэропортта оқ тәқдим ясады. Это очень приятный подарок, сюрприз для меня еще. Родители мои приехали, у меня слезы, вот только я успокоилась. Я очень счастлива. Олимпиада спортшыларыбызға бик ауыр берілді, әмі түрлі сынауларға хәм басымларға қарамастан, олар ин күшлі, ин мақсатшан болуларын растадылар. Хазір қысқа вақытлы ял, әсіңіннан яңа үрлер яулау күті. Айгүл Бәдірдинова, Рәмен Шайдуллин, Әмір Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Қызмет жетіштірушенлігі иқтисад өсішінің негізі болып тұра, оны тағынды артыру Татарстан иқтисады үшін үстінліклі бұрыш болып қолашақ. Рүстем Мінханов предприятия жетекшілеріне әлігі мәселеге иқтибарыны артыруға құшты. Бүгін Қазанда ұзан иқтисад сәнәғәт һәм сәудә министрлікларының ортақ еллі коллегиясы шушы темаға бағышланған еді. Татарстанда 2005 жылдан жетіштірушенлік 4 тапқырға артқан. Бұл негізде нефть, химия, газ ішкерту, машина түзіліші тармағы предприятиелерінде заманша технологиялар қолдану хисабына. Олар махсус программада қатнаша. Программа была принята 5 лет назад. К сожалению, пока не все наши предприятия заинтересованы. Только 42 предприятия принимают участие. Я считаю, что здесь Министерство промышленности должно активизировать эту работу. Мы должны максимально охватить все наши предприятия. И это должна быть главной темой. Для каждого руководителя производства труда это ваша конкурентность, это ваше будущее. Бұл үлкәді біздің бой тәжірибе бар, шоңа көрі ол Россияда қабыл етілген яңа мақсус үстінліклі программаға негіз етіп алынды. В прошлом году на федеральном уровне начата реализация приоритетной программы по повышению производительности труда. При этом Татарстан вошел в число первых пилотных регионов.
Татарстан мөхим транспорт юллары кисешкен тебек, шуның үшін трассаларда автомат күзәту системаларын кірту, табиға чисталығын һәм қорқынышсызлықны бәйелеу үшін мобил қошымта проектлары санын орттырға керек. Президент Рустам Миңнеханов Қазанда ұзған ITS форумда шулай деп білдірді. Жиында қатнашушылар мақсус күргәзмә белән дә танышты. Анда юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итүші заманша технологиялар тәкъдим ителгән. Төбәктәге иқтисад үсеше юллар шелтәре инфраструктурасына турыдан-туры бәйле. Алдынғы технологиялар куллану бәрәбәренә трассалардағы хәлне күпкә яхшыртырга мөмкин. Республика Татарстан находится на пересечении международных транспортных коридоров север-юг и запад-восток. Мы понимаем значимость повышения эффективности транспортного комплекса и системно занимаемся внедрением современных разработок в инфраструктуру. В республике наработан определенный опыт в области создания и внедрения интеллектуальных систем в сфере организации дорожного движения. Мин Татарстанда 2 күн болдым, хаманда яшаучы халыкның кунакшылыгына таң калдым. Америка Кушма штатларының Россиядәге елчесе Джон Хансман Казанга булган сәфәреннән алган тәсирләре белән уртаклашты. Америка өчен Россия белән элемтәләр бик мөһим, чөнки Россия цивилизациясе безнекенә караганда күпкә алданрак барлыкка килгән ди ул. Бүген елченең республикага сәфәре төгәлләнә, 2 көн эчендә ул Иннополис шәһәренә барды, Зия утрау шәһәрен карады, президент Рустам Миңнеханов белән очрашты. КФУда булды, яшьләр белән аралашты, Казан Кремль белән танышканнан соң андагы бай тарихлы мәдәни һәйкәлләргә сокануын белдерді. Бұ төбәкнің қунақшылығы, инновациялы идеялар республикада ерішілген оңышлар хақында көпні білді. Қазандағы бұ сәферіні бір қойшанда ұнытмай шақманды дипломат. Салават күпірі тұра комплексындағы юртларға бәйе ортмайышақ. Бұ хақта бүгін дәулет тұра фонды жетекшісі Тәлғат Абдулин білдірді. Хазіранда 1 квадрат метр 34 мін сум тұра. Әмі 1-ші июлден үз күшіне кірешек фотоир үшін үлішіліп төлеу тұрындағы қонунға өзгерішілер ғымымен тұрақ базарында бәйелерінің ортуына кетірір деп фаразлана. Социал ипотека бойынша бұйыл көп мүфатир топшырға ойлайлар Ойзар Шаймардан шул хақта. Вот они наши ключики! Иртәгә Салават Купратура комплексында зарыгып көтелгән 12-4 йорты тапшырылачак. Хәзер бу микрорайондагы 17 йортта кеше яши. Март ахырына тагын 4 объект әзер булырга тиеш. Шул вакытта Салават Купренең икенче чираты төзелә. Бу 10 йорттан торган 7 һәм 8-нче квартал объектларының каркасы инде әзер. До конца марта должны подать тепло. Март азагына кадәр җылылык бирелергә тиеш. Шуннан соң бинаның эчке өлешенә тотыначаклар. Без бу йортларны июль аеннан тапшыра башларга уйлыйбыз. 2019 елда 2-нче һәм 3-нче кварталлар төзеләчәк, шул рәвешле бу тулы бер шәһәрчек булачак. Тәлгат Абдуллин сүзләренчә, иң мөһиме бәйе артмаска тиеш. Гәрчә 1-нче июльдән фатир өчен өлешләп түләүчеләр турындагы канунга кертеләчәк үзгәрешләр торак базарында бәяләрнең уйнавына да китерергә мөмкин. Фатирга бәйе артачак дигән куркыныч бар, әмма дәүләт торак фонды булдырган механизм нигезендә бәяләр артмаска тиеш, ә менә торак базарында үзгәрешләр булачак. Димәк, 1 квадрат метр өчен 34 мең сум сакланыр дигән өмет бар. Инфраструктура мәсьәләсенә килгәндә, кайбер планнарга әлегә ачыклык кертелеп бетмәгән. Әйтик, Салават күперенә трамвай яки поезд җибәрү турындагысына. Хочу сказать, но не могу сказать, потому что нет ничего пока. Пока разговор. Микрорайонда яшәүчеләр арткан саен иртән һәм кичен бөкләр күбәя бара. Салават күпере торак комплексына илтүче Горки шоссесына параллель рәвештә дублер юл нәкъ менә шушы юл аша узачак. Дөрес инде ул бар, әмма бик тар, бары тик 2 полосалы гына. Шуңа да аны киләчәктә киңәйтергә уйлыйлар. Әмма алмаш юл кайчан төзеләчәге билгеле түгел. Дөрес, 380 миллион сум акча микрорайонның икенче чиратындагы юллар өчен тотылачак. Дәүләт торак фондының тагын бер мөһим эшчәнлеге алар арендалы фатирга өстенлек бирәчәк. В течение 5 лет. Арендалы фатир читтән килеп эшләүче кеше өчен 5 елга бирелә. Аннан соң кеше я ипотека аша, я акча җыеп фатир алырга тиеш. Мондый схемадан хәзер Чалдыдан IT паркта эшләүчеләр куллана. Иннополиста да күпчелек фатирлар арендага гына бирелә. Мондый йортлар һәр шәһәрдә төзеләчәк. Айза Шаймарданов, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Мартка 18 күн қолды. Россия президентын сайлау күні яқынлаша, кандидатлар һәм аларның ышанышлы затлары иң қызу шәлінік шырында яши. Алар ұшырашыларға ере өз кандидатларын таныту үстінді ішлей. Төбәклердегі штабларда тағы нәрселер білен шығырләнелер, кімлер білен ұшырашалар. Хәбәршебіз Гүзәл Әлімова қызықсында. Чын герой белән оралаштылар. Бүген Владимир Путинның Казандагы сайлау алды штабына Вячеслав Бочаров килде. Ул Бесландагы теракт вакытында тоткынга алынучыларны азат итүдә катнашып, җәрәхәтләр ала. Россия герои исеме бирелә. Сайлау алды кампаниясында Вячеслав Бочаров Владимир Путинның ышанычлы заты. Бүген волонтерлар белән очрашуда хәрби әзерлек, патриотизм хакында фикер алыштылар. Для меня эта встреча послужила как новым таким энергетическим зарядом. Мондый
Очрашуларда мин волонтерлардан рухи кеш олам. Отставка киткенден бирле мин яшлер белән оралашам, олар белән эшлим. Мондый күрешүләр миңа үз вақтында дөрес юл сайлауымны дәлилли. Олар илнең киләчәге. Герой белән көн сайын күрешмиләр, шуңа волонтерлар барсы хакында да сорашып калырга тырыша. Во-первых, патриотическая направленность. Бірінші ширатта патриотизм қызық сындыра. Өзіміздің ішіні нешік олып барыға керекілігін ашықладық, деп иқтибарлы нәрсеге юнәлтесін белгіледік. Мұнды шырашулар файдаға. Бүгін Борис Титовның Қазандағы штабында да шанышлы затлар шырашу өтті. Олар түбекте ішеу шыңа районларға шықмайлар. Өз кандидатларын таныту мақсатынан Қазанда дебатларда қатнашып, агитация материалларын тараталар. В целом мы занимаемся агитационной работой. Біз қазір агитация шыблен шығылленебіз. Олдағы шатна бик қызу шыр. Дебатлар, шырашулар. Владимир Жириновскийның Татарстанда 9 шанышлы заты бар. Оларның көбісі районларға шығып кеткен. Кандидат хәм оның программасы хақында орыннарда сөйлейлер. Міне олар енді организовывает, міне халық білен встречаларына. Біздің кандидат турында сөйлейлер, әйтелер енді. Индияның программа, нәрсе ішін ол бара президенті Российской Федерации. Президентлыққа дәғва қылушы Максим Сурайкиннің Татарстандағы шанышлы затларына бүгін таныклықлар тапшырдылар. Олар республикада 46 кіші. Мәскеуден агет материаллар олғандар тарата башылар, дебатларда қатнашырға кішілер әзірлейлер. Міне бірінші секретар білен құраштырғалапыз, ненде темаға қойсы. Әйбәтірәк шығарға мүмкін, анан соң көбіретті керек, бір кіне кіші тұйдырарға мүмкін экранда. Олдағы үш атына шанышлы затлар үшін ең жауаплысы болашақ. Сайлаушы көңіліне кіріп қолырға керек. Гүзәл Әлімова, Андрей Сантальцев, Яңа ғасыр каналы. Демек тіп сайлауға үш атына уақыт қалды, татарстанлылар президенттің сайларға баруға жиына ма? Өзлерден сұрадық. Президенттің сайларға баруға жиына, келешек үшін, балалар үшін, бізден қалған балаларға батыр тұрмыш болсын. 18 числа я обязательно пойду на выборы президента. 18-нде әлбәттә президентның сайларга барачакмын. Үз тавышымны бирәм киләчәк өчен. Илнең алга таба нинди курс буенча барачагын үз фикрен белдереп, халык үзе сайларга тиеш. Руслар әйтмешле, обязательно. Но мен үзем генә, конечно, бармыйм. Кызым барачак. Улым, внучка телем. Тыныч дөньяда, тыныч Татарстанда. Яшәсеннәр, үстерсеннәр, мен внучкаларына, внукларына. Әлбәттә барам, әлбәттә тавышымны бирәм. Президент сайлауына бармыйча, кеше теге үзен ярлы итеп калдыра. Менә илдәге бүтән хәрәкәт барганны, теге тавыш бирсәң, син үзен дә шунда катышкан шикелле буласың, ә? Болай читтән карап торган шикелле буласың. Бөтен семья белән барабыз. Не ішін, потому что чүнкі бізге не безразлично будущее наше. Кермектер ұтықлаған, костюмдер все ұтықлаған, әзірленеміз, барабыз. Сайларға керек, өзі біздің келешегі біз үшін, өзі бізге барып сайларға керек. Тулы бір микрорайон күткен мәктәп. Салават көпіріндегі білім йұрты яңа оқу жылына тізіліп бітер ме? Бүгін алдағы іш барышы білен журналистлардың таныштырдылар. Бина 1224 оқушыға есепленген зор спорт залдан тыш башланғыш һәм үлкен сыныф тағылары үшін айрым 2 бассейні, бәләкәйләр үшін йоқы бүлмәләре дә болашақ. Иң мөһиме микрорайон балаларына білім алырға шиткә ересі болмай. Тізіліш барышын Гөлнәс Сәйфетдинова күрді. Түшәннәрне җәя башлаганчы инженерлык системаларын килиләр. Монда бүген 350 кеше көч куя. Уку бүлмәләре ашхана, спортзал, бассейн, коридор, бар җирдә эш кайнай. Мәктәпнең гомуми мәйданы 25 мең квадрат метр. Анда башлангыч сыйныфлар аерым блокта белем алачак. Биредә уен зоналары да, йокы бүлмәләре дә булачак. Ике бассейны булачак, кичкенәләр һәм зурлар өчен аерым. Су җылыту бүлмәне киптерү җайланмаларын килиләр, плита ябыштыралар. На данный момент завершены отделки поверхности стен. Хазырга диварлардан эше бетте инженерлык системаларды урнаштырып, аларды текшерип караячакбыз. График буенча июль ахырына барлык эшләр тәмамланачак. Объектның бәясе 1 миллиард сум узган елның апрелендә башланган төзелеш 75%-ка төгәлләнгән. Яңа уку елыннан мәктәп үз ишекләрен ачачак. Балаларга укырга читкә йөрисе булмый. Первая очередка, и вторая очередка бу мәктәп җитә полностью, но тагын хисап калсак, икенче, өченче, дүртче кварталларына, анда, конечно, мәктәп кирәк булачак. 19-нчы елларда, 20-нчы елларда. Пока менә бүгенге көндә бу мәктәп бөтен балаларның хисапларына кертеп инде җитәчәк. Ике балалар бакчасы, олылар сырхауханасы, кибетләр бар. Мәктәп сафка баса, ярты ел эчендә балалар сырхауханасы ачылырга тиеш. Салават күперендә инфраструктура мәсьәләсе хәл ителде дип әйтергә мөмкин булачак. Гөлнәс Сәйфетдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы.
Татарстан хирурглары бүгін хүнәри бәйрәмен билгеләп үтә, шуның айдан башкаларның югары медицина технологияларының мәгариф үзәгендә узган йылғы эшчәнлекләренә нәтиҗә ясадылар. Республика халкына бүгенге көндә 633 хирург хезмәт күрсәтте, аларга мөрәҗәгатьләрнең берничә тапкыр артуы, операция өстәлендә үлү очраклары кимегәне әйтелде. Ашыгыч ярдәмгә мөрәҗәгатьнең 44% төнге 12-дән соң була. Аңа карамастан 2016 елга караганда больницада буш ятакларның саны күбрәк. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәте рейтингында алдынгыны Чаллы шәһәре, Алексеевск белән Зәй районнар алган бәяне берничә критерий буенча бирделәр. Демография дәрәҗәсе, квалификацияле табиблар саны, халыкның мөрәҗәгать һәм шикаять саны буенча. Татарстан хирурглары ясаган операцияләрнең кайберләре могҗизага тең, алар хәтта 10 миллион кешенең берсенә генә туры килгән катлаулы сынауны җиңәргә ярдәм итә. Шуларның берсе Казандагы кичкенә балага ясала. Онкологиянең иң катлаулы формасы һәм җинестә булган тайпылышлар. 5 ел эчендә 7 операция, хәзер әтияне табибларга рәхмәт укый. Алар балаларын үлем тырнагыннан коткарып калган ак халатлы фәрештәләргә җылы сүзләр җәлләми. Тиктормаз, Шоян, дүрт аяқлы дусты белән уйын мейданшығын ду кетірәләр. Саф хауада еріп кіргеннен соң музыка мәктәбе, кишки яқта бассейн. 6 яшлік Титусның активлығына исін кетер. Там есть еще такие глубокие бассейны. Там тоже пробовал? Там я еще не пробовал. Мұңа қадар болған хәлләр хәзір қорқыныш тіш кібік дей баланың әтесі. Барсы да уларына 7 ой вақытта башлана. Яманшыш, сидік юлы хәм женіске қағылышлы орынларда тойпылышлар 5 ел ішінде 7 операция. Нужно было экстренно среагировать. Табипларға ұзаққа сузмеша ошығыш реуште қорарлар қабыл етерге керек еді. Бір-бір ортлы операциялар үзісілеріне бік зор жауаплылығы олдылар. Біздің білен гіл енеше болдылар. Алар шын мәғнәсінде оқылатлы фәрештәләр. Операциялар чынлап та катлаулы була. 7 айлык баланың биреннән ярты килалы шыш алалар. Гәүдә авырлыгының 10% кадәр. Ул кырсак өлешендәге кан тамырлары аш казан асты бизе белән тоташкан диярлек. 20 ел эш тәҗрибәсендә 5 меңләп операция ясаган Наил Әкрәмов та мондый хәлне беренче тапкыр күрә. Бөтен авырулар бер балада, мондый нәрсә безнең күргәнебез юк. Ике яктан опухоль. Ике яктан күкәе ште. Гипосподия иң авыр варианты. Бөтенесе бергә бер балага төште, ул язмасын икенче балаларга. Операциялар ясала, бала тернәкләнә. Әтияне табиблар да җиңел сулап куя. Тик 8 айдан соң кабат куркыныч хәбәр. Йокысыз төннәр, наркоз, яңадан пычак астына ятарга туры килә. Было выявлено изменение в другой почке. Бирнинг икенчесендә дә шыш барлыкка килгән. Безнең сайлау мөмкинлеге юк иде, тәвәккәлләп кабат операция ясарга булдык. Соңрак җенес органнары белән бәйле пластик операциялар Наил Әкрәмов, Айдар Закиров, Гүзәл Шакирова һәм Илсия Осипова. Әлеге 4 табибтан торган команда могҗиза кыла. Хезмәттәшләре дә алар эшен югары бәяли. Если ты доверяешь человеку, әгәр син хезмәттәшеңә ышанасың икән, эш күпкә җиңелрәк бара. Монда команда булу бер шәү нәтиҗәсе. Табиблар арасында да бер-береңә ярдәм терәк кирәк. Они знают том, в том числе наша служба. Алар үз эшләренең остасы, башкаларга үрнәк, үз артларыннан хезмәттәшләрен дә йөртәләр. Хастаханәдә мондай табиблар булуы белән мин бик горурланам. Соңгы тапкыр операция ясаганга инде 2 ел узган. Ширшегендә диләр, 6 яшьлек Титус хәзер зур планнар, ак хыяллар белән яши. Әтиен исә һәр иртә табибларга рәхмәт укый. Укымаслыкмыни? Гүзәл Әлимова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Заманында цензура галәкмәгән булса, аның әсәрләре бүген бөтен дөньяга билгеле булыр иде. Ягез бердыга, балта кем кулында җимга кем кич белән кебек дистәләгән әсәре белән танылган Аяз Гыйләҗевнең тууына 90 ел. Бүген Сарман районының Җәлил бистәсендә аның исеменә багышланган укулар узды. Нигә аны үзебезнең Айтматов диләр, Илшат Аюпов шул хакта. Мулан малае буынан куркадыр ахрысы, дип яза Аяз Гыйләҗев. Аяз Гыйләҗев татар халкына бәяләп бетергесез әдәби мирас калдырган язучы. Аның әсәрләрендә күтәрелгән мәсьәләләр бүген дә актуаль. 60-нчы елларда алар чит телләргә дә тәрҗемә ителергә тиеш була, тик система рөхсәт итми. 63 елда безнең әдәбиятыбыз дөньяга чыгып китсә, Аяз абыйның исеме хәзер кайда булыр иде? Шагыштырып карагыз, уй рагон аркасында Чингиз Айтматовның да быел юбилее. Бөтен дөнья менә Чингиз Айтматовны хәзер аңа хөрмәт күрсәтә. Безнең үзебезнең Чингиз Айтматовыбыз дип бәйләделәр Аяз абыйны.
Жәлелде мұндай оқулар ел сайын ұйыштырыла. Бұл бүтін республикадан 300-ден артық кіші жиылған. Міне біздің тіліміздің ауыр уақытында шушыннан, шушынды әйбірлерге, көрнекті жазушының ижатына мұражағат ету. Ондан сайын қазір өзінің тілі, тіл турында, әдебиет турында ойлану мұнымен бик тә ғибрәтлік керек деп санаймын. Ояз Ғилажев оқулары оңайынан рәсім бәйгесі де ғылан етілген. Онда республиканың барлық районлары қатнаша, рәсімдер саны 700-ден артып кеткен. Аларының ең-еңнәрі мақсус бөлетлерге ие бола. Міне Оязны шушы дүнияға мәңгілештіру үлкесінде башланған іш деп қараймын мен міне. Чүнки Сарманда маңа қадар Оязны зорлауын тапмадық біз. Нәқия ханым Жәлел бистәсіндегі екінші мектеп коллективына зор рәхметлерін жеткірді. Шынлап та әлігі іш энтузиаст оқытушылар жилкесіндегіне қалмасын иді. Бүгінгі күнде де туған яғы Сарманда Ояз Ғилажевнің хәтті музейі де йоқ. Сарман районынан Илшат Айып, Альберт Шафиғулин, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шынды яңалықлар еді. Қысқа уақытлар рекламдан соң сізді хауа тұрыштырында мәлімет күтем. Әмін сізім білі сау болашам, есені мен ешегіз. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург, 11 Самара, 12 Тольятти, 15 Кузнецк, 16 Пенза, 17 Саратов, 31 март Ульян, 1 апрель Казан. Блефаропластика 13 тысяч рублей. Одно веко. Клиника Гузляр. Тиздән Ижевск, Мәскәү, Ульяновск шәһәрләрендә Тинчурин театры гастрольләре. Спектакльләребезгә рәхим итегез. Белка бар нәрсәне сатырға жина. Бары тик хәзер шешке тун 40 мең сумнан, мутон тун 9 мең сумнан башлап. Сезнең туныгыз булачак. Белка, Татарстан 7. 2018 елның 5 мартында 19 сәгатьтә Мәскәү дәүләт музик холл бинасында Габдулла Тукай исемендәге Әтнә дәүләт драма театры Сәйит Шакуров әсәре буенча куелган Туган туфрак спектаклен Мәскәү тамашачысына тәкъдим итә. Сәлеметсіз, хөрмәтле телевизор қараушылар, эфирда хава торышы чыгарылышы. Республикабызда хава шартлары нинди булуы турында кыска гына мәгълүматтан соң. Хава торышы чыгарылышының иганишесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәннәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик февраль аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта алмашынучан болытлы һава, яңын төшүм ихтималы аз. Республикабызда төнге сәгатьләрдә температура шактый түбәнәйе. Көндез исә көн кояшлы һәм суык булачак. Төн якын чыгышта да 14 градуска кадәр салкын. Татарстанның төньягы әгерҗе менселе Менделеевскида урыны белән кар явуы ихтимал. Җил төньяктан уртача тизлектә исә. Тәңшәмбе көнне температура бераз күтәрелә башлый, яңын төшүмнәр арта. Ә чәршәмбе төньяк көнбатыш, арча кукмара балтачта аз болытлы һава, 15 градуска кадәр суык. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә яңын төшүм ихтималы аз, температура -16 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда алмашынучан болытлы һава, һәм температура әллә ни үзгәрми. Кояш барда җил дә җылыдый халык әйтемнәре. Шушы җылы кояш һәрберебезнең күңел түрендә булсын иде. Татарская усадьба служит примером высокой татарской кухни по старинным рецептам. Только здесь подаются блюда из настоящей древяной печи. Татарская усадьба – национальное гостеприимство в современном воплощении. Татар утары рестораны урнашкан бина 19-нче гасырның архитектура хайкәле. Монда жылы кунаханәдә тукталып, милли ризыкларны авыз итеп, халык һөнәрләренең күргәзмәсен күрергә була. Татар утары заманча гәүдәләнгән милли кунакчылык. Баш калабыз Казанда алмашыны шамбулытлы һава көтелә. Урыны белән бераз кар явачак. Температура 16 градус. Төньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы тирекемеш баганасының 763 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 74%. Җирнең магнит каратыныш. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганишесе Союз Промо Экспо күргәзмә операторы. Сезне 2 марттан 4-сенә кадәр халыкара сәүдә үзәгендә үткәреләчәк Екатеринбург Хәләл Экспо күргәзмәсендә көтеп калалар. Хәләл индустрия сыйфатлы азык төре белән якыннанрак таныша аласыз. Екатеринбург Куйбышев урамы 44-нче йорт.